Айсылу, Рустам бихейр. Халишима чтүре. Хуп, мәмнун. Рамил абы миннән кәйфләремне сорады, ә мин аңа шәп дидем. Менә шундый без. Кирәк икән, фарсычада сөйләшә алабыз. Ә хәзер инде татарчага күчеп, тапшыруыбызны башлыйбыз. Фарсылар әйтмешли, зибаны фарси, зибаны ширин әст. Бәхет. Бу нәк фарсы сүзе. Гарәпнеке түгел, фарсыныкы. Ә менә телнең яше буламы? Аны тел тарихчылары өйрәнә, шундый тармак бар тел гыйлемендә. Ниндидер чит ил кешесе белән сөйләшәсең икән, яхшы әңгәмә тудыра алуың, димәк, сәләтең булуың, димәк, менә шу инде тәҗрибәң җитәрлек булу, шуны сизү, сиңа ниндидер канәгатьлек тудыра. Тел өйрәнгәндә син автоматик рәвештә кешеләргә яхшы мөнәсәбәттә булырга өйрәнәсең. Чөнки син бит сөйләшергә өйрәнәсең, кешеләр белән аралашырга өйрәнәсең. Бер тел бер кеше, ике тел ике кеше диләр. Бүгенге кунагыбыз безнең бик бай күңелле кеше, чөнки ул бик күп телләр белә. Рамил Измөхәммәтов. Рамил, хош килдең. Рамил Измөхәммәтов. 7 тел белә. Аннан кала әле тагын берничә телдә аралаша ала. Тәрҗемәче, Казан университеты доценты, филология фәннәре кандидаты. Фарсы теле белгече. Телләр белән кызыксынуыгыз кайчан башланды? Мин уйлыйм, 6нчы класслардан башлап, чөнки ул вакытта мин музыкага йөри башлаган идем. Һәм музыка белән шөгыльләнә башлау ничектер менә ул мине үстерә башлады. Һәм шул чордан башлап инде телләргә кызыксыну да күзәтелә башлый миндә. Музыка белән телләр ничек бәйле ул? Нигә алай бәйләде? Мин аны уйлаган бар, чөнки күрәсең музыка бик баш мин үстерәдер ул дип уйлыйм мин аны. Ломоносов әйтмешли, математиканы ни өчен өйрәнергә кирәк, ул акылны өйрәтә, акылны камилләштерә. Һәм ул шулай ук музыкага да карый, һәм чит телләр өйрәнүгә дә карый. Чөнки шушы процесслар белән шөгыльләнгәндә баш мие гадәттән тыш артык үсеш ала. Чөнки уйларга кирәк, тормышның төрле якларын карарга кирәк, аны анализларга кирәк, үзең аркылы үткәрергә кирәк. Һәм менә шушы музыка белән шөгыльләнү күрәсең ул ничектер телләр өйрәтергә дә, өйрәнергә дә шулай этәргеч булып киткәндер дип уйлыйм. Ә ничек фарсы телен сайладыгыз? Иң элек мин гарәп хәрефләрен өйрәнергә теләгән идем. Әле ул вакытта гарәп телен өйрәтү, гарәп хәрефләрен өйрәнү мөмкинлеге юк Казанда. Җәмил Зәйнуллинның беренче гарәп дәресләре Татарстан телевидениесеннән башланган иде. Мин алар буенча язарга өйрәндем. Армиядан соң турыдан-туры көнчыгыш телләре бүлегенә укырга килдем. Анда инде гарәп телен өйрәнергә хыялланадыр, ләкин ул елны, ул кергән елны фарсы теле генә иде. Шуңа мин фарсы тел белгече булып киттем. Анда да шул гарәп язуы, гарәп телендәге шикелле. Ләкин ан яңгырашы башка, ул фарсы теленең үзенә бер мотор тел ул шундый. Әйдә бер нәрсә әйтеп карагыз әле хә. Менә фарсы телен мактадыгыз бит, яңгырашы шундый. Менә шуны фарсы телен әйтеп карагыз. Фарсылар әйтмешли, зибаны фарси, зибаны ширин әст. Ягъни ширин аңлыйсыз инде, ширин татлы, баллы, алар шулай дип үзләре. Саббахир дустана әзиз. Хәерле иртә, кадерле дуслар. Саббахир. Ә йөрәк ничек була йөрәк? Йөрәк һәм шулай калып та әйтергә була инде, һәм дел. Мәсәлән, кайбер татар исемнәре Диляра, алар менә шу дел сүзеннән башланган. Диляра, ягъни йөрәкне алып китүче. Менә Гөлчәчәк сезнең исемегез шулай фарсы тамырынан башланган. Гөл фарсыда гөл дигән аңлата инде. Ә чәчәк ул төркичә гөл дигән аңлата. Димәк, сезнең гөлле гөл була инде. Алдан гөл, арттан чәчәк. Татар теленең ничә проценты фарсы алынмаларыннан тора икән? Безнең сөйләм телендә бик күп түгел алар. Ләкин менә шу даруханалар, чәйханалар алар бар. Кайдыр 5-6% булыр. Әдәби телдә алар күбрәк. Алар 13-15%-ка җитәргә мөмкин. Ул фарсы алынмалары. Гарәп алынмалары тагын да күбрәк.
Чөнки инде Гарәп ислам күбрәге, дине, исламлашкан татар теле буларак шулай күрә гарәп һәм фарсы аларны бергә карыйлар гадәттә белгечләр. Һәм нәрсә әйтеп карагыз, әле төрле сүзләр, татар сүзләре. Менә гарәпме, фарсымы, бәлки Рамил әйтеп бирер сезгә. Гарәптән алынганмы, фарсыданмы? Табышмак шикелле. Әйе. Бәхет. Бу нәкъ фарсы сүзе. Гарәпнеке түгел, фарсыныкы. Бәхет ягъни ул нәрсәдер бүлеп бирү, сиңа өлеш чыгару. Мәсәлән, минем өлешем шундый тормышта, әйме? Минем бәхетем шул. Миңа аны бүлеп бирде Ходай. Шуңа күрә бәхет ул. Бу бит бөтенләй сүзләрнең фәлсәфәсен аңлау, гомумән дөньяга карашны икенче төрле үзгәртә ала торгандыр, әйме? Алайса телләрне Чыннан да без әгәр дә нигезен белгәч. чит алынмаларны кулланабыз икән, һичшиксез ул телләрне дә өйрәнергә кирәк, чөнки менә ана телебездә, татар телендә ул нинди мәгънәгә ия була. Әгәр мәсәлән латин алынмалары бик күп бит инде бездә, әйме? Интернациональный дип әйтәбез, ниндидер коммуникация дип әйтәбез. Аны карар кирәк латин сүзлегеннән төп мәгънәсе нинди. Ул чакта инде син аңлыйсың нәрсә икәнен. Мәсәлән, стиль. Мәсәлән, стиль нәрсә ул? Стиль ул шундый менә каләм булган, тимердән ясалган стиль. Һәм һәрбер язучының үз почеркы булган. Шуңа күрә әйтәләр инде һәр кешенең үз стиле бар. Аннары ул архитектурага күчкән. Моны каян беләбез? Моны инде грек теле сүзлегеннән беләбез. Шуңа күрә нинди алынмалар алабыз? Шул сүзлекләрне һәрдәп карарга кирәк. Кызык ул сүзләрнең этимологиясе бик кызык миңа. Рус, татар телләре алар бигрәк үзенә бик күп телләрдән сүзләр алган, ул бик зур байлык. Аны шуңа күрә өйрәнү үзе бер зур эш. Бик кызык иде, таңлайтыгыз әле белерсез. Мәхәббәт. Мәхәббәт гарәп сүзе. Моның тамыры Хабиб дигән сүзне беләсезме? Хабиб, Хабиб дигән җырлар бар. Мин яратканым дип. Мәхәббәт димәк шул ярату процессы. Тормыш сүзе. Тормыш саф татар сүзе, саф төрки сүз. Тору, басып тору, яисә тормыш алып бару. Сәләт. Салат гарәп сүзе. Салат ул ниндидер шундый менә Ходай биргән ниндидер мөмкинлекләр кешедә, телләр өйрәнү мөмкинлеге, мәсәлән. Хәтта мөмкинлек сүзе үзе гарәп сүзе мөмкин беләсезме син аңлата. Мөмкин ул урын дигән аңлата. Ягъни урынлы, урынсыз. Мөмкинме, мөмкин түгелме? Урынлы. Чөнки аның тамыры мәкан, мәкан ул урын дигән аңлата. Гаилә. Гаилә саф гарәп сүзе. Аның төп мәгънәсе ниндидер түгәрәк дигән аңлата инде. Ягъни якын кешеләр түгәрәге. Монда аларның теге фикер сөришен, күз алларында күрергә була, менә шулай теге һәр халыкныкын теле аша. Һәрбер тел ул аерым бер фәлсәфә, аерым бер ул без әйтәбез культура коды, культурный код. Әгәр дә ул телне өйрәнә башлыйбыз икән, без димәк ул халыкның культура кодын өйрәнәбез. Димәк ул якларда, менә ул халык яшәгән илләрдә кешеләр шулай яшәргә җайлашкан. Анда табигать шартлары шундый. Кырысмы, кырыс түгелме? Аннары кояш күп буламы, салкын күп буламы, аңарда карый. Һәм ул да телдә чагыла. Менә фарсларда нәрсә чагыла, менә нәрсә аерып әйтә алар идең син? Фарсылар, алар шактый алдынгы халык дип әйтергә була. Аларның 2000 еллык цивилизациясе бар. Аларның патшалыклары бик бай булган, алар патша сарайлары төзү традициясе бик зур булган. Шуңа күрә монда архитектурага бәйле ниндидер бизәлеш әйберләренә, ниндидер исләр, ароматларның исеменә, шундый исемнәренә шундый йогынты бирелә. Шу гөл сүзләре алар безнең. Дерматур, имешне, матурта купшы димме шундый шумен ничектер. Миңа шулай ишетелә фарсы мәсәләшкәндә. Гомумән алар әйтмешли ширин тел, шундый нидер яңгырашы да шундый шактый татлы. Менә телнең яше буламы? Аны тел тарихчылары өйрәнә, шундый тармак бар тел гыйлемендә. Алар телнең озынлыгын, борынгылыгын тикшерергә тырышалар, реконструкция яшарга тырышалар. Мәсәлән, борынгыда тел ничек яңгыра, мәсәлән, татар теле ничек борынгыда яңгыраган. Анда ул вакытта гарәп фарсы алынмалары бик булмаган, мәсәлән, саф төрки булган. Без аны каян беләбез? Мәсәлән, безнең кардәш халыкларыбыз бар, татарларга Алтай халыклары, мәсәлән, Алтай тауларында яшәүче. Аларда Алтай теле бар, шундый Алтай теле дип атала, ул хәзерге тел.
Анда гомумән гарәп, фарсы сүзләре юк. Алар менә саф төркичә сөйләшә. Әгәр дә менә татар теленең борынгы торышы нинди булган дип сорыйсың икән, менә шул безнең Себердә яшәүче кардәшләребез, анда Шор дигән халыклар бар, Күереклар, аның исемнәрен хәтта белмибез. Анда 600-500 кешелек менә шундый халыклар бар, ләкин алар тел сафлыгын саклап калганнар һәм без ул телләрне хәзер карап өйрәнсәк һәм татар теле белән чагыштырсак, менә аларда нинди саф төрки тел һәм бездә чуарланган гарәп, фарсы алынмалары белән, аннары инглиз, рус алынмалары белән чуарланган татар теле. Сезнең өчен иң кадерле минутлар алар нинди була? Минемчә, һәрбер кеше өчен иң кадерле минутлар ул нәрсәдер эшләгәндә, менә булып чыкса, килеп чыкса нәтиҗәсе. Менә үзең белән шундый канәгатьләнү хисе. Мәсәлән, тел өйрәнәсе икән, ниндидер күләмдә шу сүзләрне үзләштерү бер шундый уңыш булып санала. Яисә ниндидер чит ил кешесе белән сөйләшәсең икән, яхшы әңгәмә тудыра алуың, димәк, сәләтең булуың, димәк, менә шу инде тәҗрибәң җитәрлек булу, шуны сизү, сиңа ниндидер канәгатьлек тудыра. Һәм ул башка юнәлешләрдә дә булырга мөмкин. Ул спортта да, мәсәлән, һөнәрләрдә дә шулай ук үзең белән канәгатьләнү. Мин хәтерлим, африканс теле өйрәнәмәле дип әйткәнеңне. Ул менә Көньяк Африка Республикасында кулланыла торган тел. Африканс дигән тел бик кызыклы тел, ул голланд теле нигезендә барлыкка килгән, чөнки беләсез, Көньяк Африканы качандыр Голландия яулап ала да һәм үзенең колониясе итеп, үзенең иле итеп шундый ясый һәм инде шунда шу тел тарала башлый. Инде шушы тел ярдәмендә мин 4 тапкыр ул Көньяк Африкага барып та кайттым. Анда искиткеч матур, җирнең кырые дип әйтергә була, ләкин табигать искиткеч бай, ямь-яшел, таулар, океан, җирнең кырые инде. Димәк, тел ярдәмендә менә башка төбәкләргә дә барып җитәсең. Менә ярар, африкансында беләсең, тагын ниндидер менә нинди чит тел тагын өйрәнәсең килә икән, уйлана бар. Яңа телләрдән Индонезия теле. Индонезия теле шулай ук безнең инде 4 ел элек башланды. Мин шулай ук кызыксынып киттем һәм инде бүген сөйләшәм Индонезия телендә. Индонезия безгә бик якын ил, ул Россияны бик якын күрә торган ил. Татарстан бигрәк тә Индонезия белән яхшы мөнәсәбәттә тора, икътисади бәйләнешләр дә бик яхшы безнең Индонезия белән. Шуңа күрә бу тел Татарстан өчен, татарлар өчен бик кирәк. Һәм аның татар теле белән уртак яклары бик күп. Анда шулай гарәп алынмалары бик күп. Аны чагыштыра башласаң, үзе бер фәнни юнәлеш булырга мөмкин. Он сәбәп табып, үзегезне мактагыз, ягъни башка кешеләргә караганда нәрсәне сез яхшырак эшлисез? Тырышу, димәк, усидчивость дигән нәрсә инде. Димәк, утырып эшләргә сәләтле булу, аннары кешеләргә ниндидер җылылык, ниндидер беләсезме, тел өйрәнгәндә син автоматик рәвештә кешеләргә яхшы мөнәсәбәттә булырга өйрәнәсең. Чөнки син бит сөйләшергә өйрәнәсең, кешеләр белән аралашырга өйрәнәсең. Шуңа күрә һәрбер тел өйрәнүче, чит телләр укытучылары, сез аларны беләсездер, алар бөтенесе мөлаем кешеләр. Бәлки берегез дә әйтә алмыйдыр, ниндидер бик усал кешеләр бар. Менә ул ягы бар, менә кешеләргә ягымлы булу. Аннары компьютер уеннарында яхшы уйныйм, самолетта очу, электровелосипедта йөрергә яратам, һәм инде менә Ульяновскига һәм Йошкар-Олага үзем барып җиттем велосипед белән. Болай саный башласам, кызыклар кирәк. Болай искә төшмидер инде ул. Тагын нәрсә кызыксындыра син алайса, телдән кала? Бигрәк туган телгә мөнәсәбәт ул миндә бар инде, ул рәхмәт менә укытучыларыма, кайчандыр татар факультеты биргән мәхәббәт. Менә ниндидер телне өйрәнәсең икән, аны менә татар теленә бәйләргә тырышасың. Барыбер ниндидер уртаклыклар бар. Татарларда нинди күренешләр бар татар телендә, ана шу африканс теле белән дә уйлап карарсың, ул әллә кая урнашкан ил, безгә нинди бәйләнеше бар, ләкин аның тарихын, динен өйрәнә башласаң, анда шулай безгә охшаш шундый күренешләр күренә. Индонезияны әйтәсе дә юк инде, аларның фикерләрен татарлык шикелле. Японнар белән дә кызыксынам бит әле мин. Алар белән дә
яхшы мөнәсәбәттә, менә без инде японнар кебек бик тырышчан халык дип әйтергә мөмкин. Ие, Россия бит ул төрле халыклардан тора, ләкин менә Татарстан ул аерылып тора. Менә аның үсеше нидән гыйбарәт? Менә шу тырыш булган татар бик үҗәт халык, ул бик менә хәтта ничектер көнләшү дигән нәрсә бар татарда, күршедән яхшырак барырга тырышу. Менә шуның нәтиҗәсендә без менә ниндидер экономик үсешкә дә ия булабыз. Безнең тамашачыдан килгән сорауларны Айсылу син җиткерәсеңме? Беренче сорау. Иранга бардыгызмы? Иң истә калганы нәрсә булды? Ие, Иранда 10 тапкыр булганым бар. Күбрәк күбрәк тәрҗемәче буларак. Без Татарстан бит, мәсәлән, Татарстан президенты Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов еш кына Иранга да йөри, үзе дә йөри, һәм Иран кунаклары безгә дә килә. Шуңа күрә күпчелек менә шу делегациялар составында барырга туры килде, тәрҗемәче буларак. Ләкин берничә тапкыр телне камилләштерү йөзеннән дә, аннары конференцияларда катнашу йөзеннән дә булганым бар, шулай ук. Нәрсәсе кызык Иранда? Иран ул, әйтәбез инде, музей под открытым небом, димәк, ачык күк астындагы ачык музей дип әйтергә була. Анда шу патша сарайлары бик күп сакланган, шәһәрләрнең матурлыгы, бакчалар, ниндидер менә шу Кавказ таулары, анда Көньяк Кавказ урнашкан бит безнең Каспий диңгезе. Һичшиксез анда карарлык әйберләр бик күп. Ашап карарлык тәмле әйберләр бик күп. Аларның Нәрсә икәнлесе? Ну, алар безнең кебек үк шундый теге гади ризык ярата. Ит, ләкин бәрәңге урынына күбрәк алар дөге ашый инде. Менә дөге белән ит, фарсы өчен ит дигәндә инде тавыкны яраталар, сарык ите, аннары сыер ите инде. Һәм Базарлары матурмы? базарлары искиткеч бай, матур, алтын бик күп сатыла, менә ялтырап тора инде. Алтын белән барасың икән, аннары төрле шушы инде коверлар дип әйтәбез инде. Келәмнәр. Фарсы келәмнәре, алар бик инде кул белән ясала торганнары бар, машина белән ясала торганнар. Кальяннар саталар инде. Син алып кайттыңмы келәм? Фарсы келәм бармы? Юк, мин кичкенә генә шундый сувенирны келәм алып кайттым. Чөнки хәзер инде келәмнәр элмиләр, җәймиләр, ул тузан җыя, вот аны коллекционерлар гына зур акчага сатып алып кайталар. Ләкин мин ЮАР әйтәм бит, ЮАРга барган идем, Южноафриканская республика. Африка. Анда һәрбер йортта, анда кешеләр квартираларда тормыйлар, анда һәрбер кешенең үз йорты. Ул йортлар таштан ясалган, изәннәре салкын, һәм һәрбер йортта фарсы келәме. Бәс, ул менә әгәр фарсы келәме юк икән, ул йортта, димәк, ул йорт җитешмәгән, булып чыкмаган сана. Һәм бер-берсенә кунакка йөриләр, һәм бер-берсенә менә шу келәмнәр күрсәтәләр, нинди йорт җиһазлары бар, нинди. Һәм бик күп менә көнчыгыштан алып кайткан ниндидер сувенирлар бик күп анда. Хәтта рус сувенирлары да бик күп яраталар, матрешкалар. Көньяк Африка халкы алар гаҗәеп халык. Алар менә бөтен нәрсәләрдән кызыксына. Күрәсең, аларда сусаган менә шу культурага, чөнки җир кырые булгач бер нәрсә юк. Шуңа бөтен нәрсәне үзләре Ташылар эзләр. ташылар. Менә фарсы келәмнәре искиткеч, алар бөтен өйдә. Ул Америкада да шулай дип беләм мин аны, чөнки Американы киноларын караганда бөтен җир шу кул белән ясалган келәмнәр күренә. Алар кыйбатлы, ләкин алар сыйфатлы, алар күп елга чыдый торган шундый ниләр инде. Әйберләр. Рәхмәт. Тагын бармы? Икенче сорау. Тәрҗемәче булып эшләгәндә тәрҗемә итә алмаганыгыз булдымы? Ие, ну, ләкин аны сиздермәскә тырышасың, нәрсәнедер үзеңнән әйтәсең. Барыбер инде качандыр бу инде сөйләшүләр, алар гел менә бер төрле узалар һәр вакыт. Башта дуслык турында сөйләйбез, башта менә шу культура якынлыгы турында сөйләйбез, аннары экономик алмашу турында сөйләйбез. Һәм инде мин тәрҗемәче буларак ул бөтен сүзләрне яттан беләм. Шуңа күрә миңа хәтта сөйләүче кирәк тә түгел. Мин үзем ул Үзеңдә алып бара аламы сөйләшүләрне? Үз-үзем белән хәтта ике телдә алып бара алам. Үз-үземә тәрҗемә итәм. Шуңа күрә инде хәзер тәҗрибә булгач курыкмыйсың. Ләкин әлбәттә яшь булганда башта каушап каласың, ләкин аны сиздермәскә кирәк. Бер кеше сезгә менә сәхнәдә булганда да, кая булганда да елмайырга кирәк, менә беләм дип барысына беләм дип күрсәтергә кирәк. Кемнең киңәшенә колак саласыз? Үземнән сәләтлерәк, үземнән акыллырак кеше булса,
Булсын интернеттан булсын, әгәр дә янымда булмаса, я Казанда, я менәсән, ниндидер мугаллимнәр, ниндидер остазлардан, я дуслардан, әгәр дә миннән акыллырак сүз әйтәләр икән, колак салырга тырышам. Менә форсы дедек тә, мин да форсы табышмаклар әзерләдем, Рамил. Син алайса форсыча да уйлый башлагач, сиңа аларга җавап табып бик җиңел булыр дип уйлыйм. Сез дә уйлап утырыгыз, бәлки бергәләшеп җавап бирерсез. Әмма алар бик җиңел чынлыкта. Итибар сөяге юк. Телдер инде. Алай да җавап бирергә булыр, әмма бүтән җавап кылганнар. Кемдә инде фикерләр бар? Итибар ул ниндидер җан иясе ул шундый. Ну шундый, ничек дип әйтим? Яландыр инде. Елан. Еланның юкмы сөяге? Бар. Я Елан түгел бу. суалчан. Әйе, суалчан. Хәзер тагын берсен. Ике кеше ничек кенә чапсалар да бер-берсен куып җитә алмыйлар. Ике аяк. Юк, аяклар куып җитә алар бер-берсен. Бу бераз икенчерәк әйбер. Шундый. Ике кеше ничек кенә чапсалар да бер-берсен куып җитә алмыйлар. Бу башка телләрдә дә бар мондый табышмак. Үзен күләгән шикелле. Алай дип әйтеп буладыр бәлки. Көн белән төн. Тешсез авызына эләккән бар нәрсәне йырткалый. Күзләренә бармакларыңны тыксаң, ул шунда ук колакларын тырпайта. Бу иранлылар гаҗәеп халык. Бу бик гади әйбер. Тешсез авызына эләккән бар нәрсәне йырткалый. Аның тешсез авызына эләксә, ул аны йырткалый. Кискәли. Күзләренә бармакларыңны тыксаң, ул шунда ук колакларын тырпайта. Кайчы? Әйе, кайчы. Монда гарәп табышмаклары да бар. Хәтта әйтем, гәрчә белмәсәгез дә, кайчи дип әйтәләр, фарсы телендә кайчы телендә. Кайчи, бәлки ул фарсыдан кергәндер, бәлки төрек теленнән фарсыга кергәндер. Кайчисында да кисү дигән кебек име? Гарәп табышмагы. Кызыл шәһәр, диварлары яшел, ачкычы тимердән, ә яши анда кара кыллар. Карбыздыр инде. Әйе. Карбызлар бик күп, төрләре бик күп Иранда. Кичкенә ваклары бар, бик татлы булды. Озынча формалары бар. Безнең кешеле зур түгәрәкләре дә бар инде. Карбызлар иле дип әйтергә була Иранда. Карбыз иле. Кавыннар да төрле шулай алып кайталар, аннан сувенир буларак бер-ике ящик карбыз, бер-ике ящик. Яхшы сувенир. Чөнки Иранда, беләсезме, ел дәврендә ул фрукталар өлгерә. Шундай әйтем бар, Иран ул 4 фасыл иле дип әйтәләр. Әйтик, мәсәлән, көньякта җәй булганда, төньякта кыш була инде, анда салкын була, анда өлгерми фрукталар, көньяктан ташыйлар төньякка. Әгәр дә инде төньякта җәй була икән, анда җылы, көньякта бик иссе була, анда шүлләр, анда инде бөтен нәрсә киеп яна. Шуңа күрә фрукталарны төньяктан көньякка ташыйлар. Шуңа күрә ел дәвамында фрукталар бар. Яшь булып туды, агарып картайды, яшәреп үлде. Ай? Әйе. Ой. Тагын бер бар әйтим инде. Ул авызсыз ашый, ашаса гына яши, эчсә үлә. Ут. Әйе, ут. Рамилне тел өйрәнүне ничек җиңелләштереп була? Ниндидер ысуллары бармы синдә? Ничек аны җиңелрәк итеп өйрәнеп була? Әлбәттә, һәрбер тел өйрәнү процессы узак була, җиңел эш түгел. Башта әзрәк грамматика белән танышырга кирәк, төп кагыйдәләрне белергә кирәк, ничек җөмләләр төзелә, ничек сүзләр үзгәрә. Аннары инде шундый киңәш, матур әдәбият укырга тырышырга кирәк менә шул телдә. Шул гына байыта бик тиз вакыт эчендә сүзләр белән дә байыта, җөмләләрнең төрлелеге белән дә. Әлбәттә, турыдан-туры менә ниндидер әсәрне уку мөмкин түгел, әгәр дә син сүзләрне белмисең икән. Шуңа күрә киңәш ителә, рус теленә тәрҗемә ителгән әсәрләрне алып, мәсәлән, параллель чагыштырып куеп,
менә шул чит телдә язылган әсәрне укып бар. Димәк, җөмләгә җөмлә чагыштырып барасың, башыңда чагыштырасың, бу сүз икән. Аннары инде калган алдагы җөмләләр җиңелрәк була. Һәм инде менә калын китапны алабыз икән, ахырына барып җиткәч, инде син бик җиңел бөтен сүзләрне дә үзләштерәсең һәм истә калдырасың. Киңәш ителә, менә 1-2-3 шундый калын китапны укып чыксаң, инде телне беләм дип әйтергә була. Дөресен әйткәндә, бу әле син сөйләм телендә аралаша торган булып чыкмыйсың, бары тик тәрҗемәче булып кына. Менә күз белән тәрҗемә итә аласың, тел белән тәрҗемә итә аласың. Ләкин аннары сөйләшү өчен берәр айга булса да, ул илгәме, я ул кешеләр арасына барып килергә кирәк. Казанда да бик күп чит ил кешеләре яши, алар белән дә монда да аралашырга була. Берәр ай алар белән телефоннан сөйләшеп, менә кафеларда очрашып, әзрәк сөйләшеп утырсаң, әзрәк тел ачыла. Ләкин ул тел ачылсын өчен башта менә шушы әсәрләрне уку киңәш ителә. Хәзерге вакытта нинди эшкә алынырга инде соң, яшьрәк чакта кирәк иде дип уйлыйсыз? Минемчә, мондый нәрсә юк. Ул модельлек агентлыгына барсаң гына инде әйтерләр, 18 яшькә хәтле алабыз дип, аннары инде юк дип. Ләкин музыка белән шөгыльләнәм дисәң, телләр өйрәнәм дисәң, беркайчан да соң түгел. Иң мөһим шарт ул вакыт булу. Әгәр дә вакытың бар икән, әлбәттә, инде гаиләле булсаң, ниндидер җитди эштә эшләсәң, әлбәттә вакытың булмый. Син 8-дән 5-кә 6-га хәтле эшлисең, аннары инде арып кайтасың. Шуңа күрә уку әйберен вакытында эшләргә кирәк. Менә сиңа мөмкинлек бирелә икән, мәктәптә, аннары университетта, аннары университетның тагын югарырак ниләрендә инде дәрәҗәләрендә өйрәнеп калырга кирәк. Аннары инде эшкә керешсәң, бирмиләр эшләргә. Мин бәхетле кеше, чөнки минем менә шу эшем белән теге мин яраткан Хоббим белән эшем бергә. Бергә, әле аның өчен акча да түлиләр. Димәк, мин эшли әле нәрсә яңа әйберләр өйрәнәм. Хәтта үзем өчен яңа әйберләр уйлап чыгарам, нәрсә өйрәнергә теләр идем дип. Иң зур хаялыгыз нинди? Сез хаялый кешеме? Мин реаль кеше, ләкин реалист булу шулай ук ул барыбер ниндидер хыялланырга мөмкинлек бирә. Кеше ирекле үсеш алуын телим, менә һәрбер кеше ирекле үсеш алсын дип телим. Теләгән җирдә эшләргә, теләгән җирдә яшәргә мөмкинлек булса, ял итәргә барырга, аның өчен акчасы күп булсын дип, шундый теләктә торам. Һәрбер кеше карата инде, үземә генә түгел. Сәяхәт бит шулай ук сине үстерә, яңа кешеләр белән, яңа илләр белән аралашу, яңа ниндидер җан бирә, яңа кан өсти. Менә шундый мөмкинлекләр булуын телим киләчәктә. Бәлки ул шулай булдырыр да. Минемчә, кешелек дөньясы менә шуңар бара хәзер. Килгәнең өчен бик зур рәхмәт. Шундый рәхәтләнеп сөйләшеп утырабыз. Рәхмәт, Гөлчәчәк. Һәрбер менә шундый очрашу ниндидер яңалык өсти тормышка. Бүгенгә калит тапшыру тәмам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Хушыгыз. Рамил абый, фарсыча искиткеч ничек була? Али. Оли, ягъни искиткеч булдым бүген. Хейли али. Дуслар, сезнең дә Оли булсын. Хуш-хуш!